Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатова койбір темалар турында кыскача. Аңа үлем янаган Кама балалар медицина үзәге табиблары сирәк патологияле яңа туган баланы коткарган. Медаль һәм мактаулы исем Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңайыннан Ярчолыда фронтовикларны котлый башладылар. ГИМС хезмәткәрләренең кисәтүләрен игътибарсыз калдырсаң, иртәгәсе көн булмаска да мөмкин. Солыкларга чыгу хәзер үлемгә китерә. Быел кыш бик җылы булды, кар эреде. Безнең структурасы бер төрле түгел. Күзәнәкле, шуның аркасында җимерләргә мөмкин дип хәбәр итә белгечләр. Шулда акваторияләрдә патрульлек алып барылган, балыкчылар белән профилактик әңгәмәләр, рейдлар үткәрелә. Бүген аларның берсендә безнең төшерү төркеме дә катнашты. Свечку зажигаем, крышкой закрываем. Все, здесь отсюда тепло идет. Можно даже колбасу пожарить. Рафаэль Хисматуллин да менә шундый кулдан ясалган мич бар, аннан башка берничек тә булмый ди Ирод. Ул сәгатьләр буе балыкка йөри, туңасы килми. Рафаэль Хисматуллин әле кышкы сезонны япмый. Аның фикеренчә, бузга чыгу куркыныч түгел. Лет 20 я хожу на рыбалку. По моему опыту здесь в это время еще крещенские морозы не закончились. И лед прочный. Ну, правда, на течении там может быть и промоины, но здесь, по-моему, нету, потому что верхнее водохранилище Нижнекамское, оно спокойное. Кышкы балык тоту сезонын ябарга барысы да ашыкмый. Өстәвенә Камада аны кайберәүләр бүген кич ачкан. Аларның сүзләренә караганда, бу нык чыдарга тиеш. Шулай ук алар балык тоту өчен кая чыгарга ярамаганын сөйләделәр. Это только на середку, где течение опасно. Здесь-то нет, здесь течения нет, не опасно. Видишь, какой лед толстый. Видели, 35 сантиметров. Отдых, самый главный отдых. Рыбы тоже надо покушать. Витамины же. 5 сантиметров это нормально, это человек не провалится. Раньше в войну даже 10 сантиметров машины полуторки ездили по льду. Вот Петроград, Ленинград. А сейчас уж, лед, конечно, зима не такая стала. Раньше лед на автобусах ездили на рыбалку, он мелькень. По льду прям ездили, и ничего. Безнең канлыгына карамастан, структура төрле дип кисәтә ГИМС хезмәткәрләре. Һава шартларын исәпкә алып, бузга чыгу инде куркынычсыз түгел. Лед потерял свою прочность, стал неоднородным, и в силу этого вполне возможно происшествие на водных объектах с рыбаками. Более того, если выезд на лед осуществляется автомототранспортом, это может привести к трагедии и гибели людей. При плюсовой температуре у нас наращивание льда не происходит, наоборот, его таяние происходит. На поверхность льда выходит вода, которая тоже пропитывает лед. Моңа юл куймас өчен ГИМС хезмәткәрләре көн сайын патрульлек үткәрә, алар профилактик әңгәмәләр үткәрә, белешмәлекләр өләшә. Шулда иң куркыныч урыннар булып, көчле агымнар булган Түбән Кама ГЭС районында Түбән Биев елга фарватеры санала. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Аңа үлем янаган Кама балалар медицина үзәгенең табиблары ашказаныннан нечкә ишәклеккә ризык керә алмаган сирәк патологияле яңа туган баланы коткарган. Шулы табиблары катнаш анестезия кулланып катлаулы операция үткәрә. Уникаль коткару очрагы турында тулырак халдагы минутларда. Нибары 23 көнлек күкрәк баласы хастаханәгә авыр хәлдә эләгә. Ул ашатканнан соң кире чыгара һәм күкрәк сөтен үзләштерә алмый. Сабый бик тиз ябыга, аңа ачлыктан үлем яный, кичекмәсән хирург ярдәме таләп ителә. По приезду в нашу больницу мы сделали необходимое обследование, рентгеновские УЗИ обследование, и выставили диагноз, что и заподозрили врожденную патологию в области выхода из желудка 12-перстной кишку, что вызывает непроходимость пищи, и пища не проходит из желудка 12-перстной кишки из-за особенностей развития. Ребенок был госпитализирован в реанимационное отделение перинатального центра, там провели предоперационную подготовку, и потом взяли его, после уже как подготовили, ребенок как был тяжелый, его надо было подготовить, чтобы он вынес операцию, и взяли его на операцию. На операции наш диагноз подтвердился, имеется место преграда на выходе из желудка 12-перстной кишку. Данная преграда была
устранена. Анестезия үшін бірінші тапқыр қамы балалар медицина үзәгінің анестезияның 2 түрін бірләштірілген қатнаш метод қоланыла. Бұл операциядан соң ұзақ вақыт ауыртуны жеңілейтуні, һәм операциядан соңғы шырда тиз тірнәкленуні тәмин итергә мөмкинлек бирә. Впервые такая анестезия была применена для того, чтобы был самое главное безопасно и благоприятный исход был для ребенка. Это дало нам как интраоперационную снизить нагрузку не наркотическим энергетикам, да, наркотическим энергетикам вернее. Вот. И послеоперационный период у нас прошел более благоприятно, безболезненно, без использования слезоточивых препаратов. Хастаханәгә кергән вакытта сабыйның авырлыгы 2 килодан артык булган. Технически на самом деле это сложно выполнить, потому что сам по себе ребенок очень маленький, маловесный, то есть анатомически он не очень большой, крупный пациент, как считается, да. И сама мембрана, она очень маленькая, ее надо найти и, так скажем, бережно, безопасно произвести анестезию, то есть проколом попасть именно в это пространство. Сабый инде хастаханәдән чыгарылган, бүгенге көндә аның авырлыгы 3 килограммнан артык тәшкил итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Медаль һәм мактаулы исем Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Яршалыда фронтовикларны котлый башладылар. Аларның берсе Бөек Ватан сугышында катнашкан Мөхтәсим Фарукшин тантана ветеранның фатирында узды. Анда аны шәһәр мэры Наил Мәхдиев, Автозавод районы башлыгы, җиңү волонтерлары, 19-нчы мәктәпнең тимурчылык отряды һәм башкалар шәхсән котлады. Безнең төшерү төркеме дә читтә калмады. Бу ел Мөхтәсим Фарукшин өчен юбилей елы. Ул Азнакай районының Учаллы авылында туа, сугышка кадәр колхозда эшли. Бераздан армияга алына һәм Бөгелмәдәге хәрби училищега укырга җибәрелә. Аннары Ленинград фронтының 2-нче удар армиясе составына частька җибәрелә. Война есть война, убийство, и все. Служил я в Ленинграде. Монголия служил я дважды, Саша первый раз. Японская граница рядом с Японией. От Японии 10 метров всего. Монголия большое государство. Мөхтәсим Фарукшин 1943 елдан 1945 елга кадәр фронтта була. Прибалтика һәм Сталинградта азат итүдә катнаша. 1944 елда Гатчина янындагы сугышларда катнаша һәм полк взводына җибәрелә. Анда ул каты яралана. Әмма ветеранның кызы уртаклашканча аның әтисен фәрештәләр саклаган, чөнки ул берничә тапкыр үлемнән кыл өстендә калган. Җиңүне Мөхтәсим Фарукшин Калининградта каршы ала. На перроне оставили самых тяжелых. Вот, самых тяжелых мест не было уже. Надо было в Ленинград их эвакуировать и лечить. Дальнейшее лечение должно было быть. И его не взяли, и этот санитарный поезд разбомбили. Бүген Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы алдыннан ветеранның өенә шәһәр мэры Наил Мәхдиев килде. Исәмесез. Бу Мәхдиев Наил булам. Шәһәр мэры кунакка мөһим миссия белән килде. Наил Мәхдиев ветеранга Россия президенты исеменнән юбилей медале тапшырды. Шулай ук Мөхтәсим Фарукшинга Чаллы шәһәренең мактаулы гражданины исеме бирелде. Я с удовольствием делаю. Прикрепляю звание почетного гражданина к лацкану пиджака. Значит, там, где и ордена Отечественной войны, есть и трудовые награды. Поэтому искренне это делаю от души. Һәм бу гына түгел, әле 19-нчы мәктәпнең тимурчылык отряды шулай ук җиңү волонтерлары ветеран өчен шигырьләр һәм җырлар белән концерт программасы оештырды. Мөхтәсим Фарукшин барлык кунакларга котлаулары өчен рәхмәт белдерде һәм 23 февральдә үзенең 100 еллык юбилеена чакырды. Большое спасибо. Еще долго живите. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.
Отдых на Каме в любое время года, на природе с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами – это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 39 23 23.